Hörmetli veteranlar, qadrli frontoviklар һәм тыл хезмәтчәннәре, сезне барыгызны да бөек җиңүнең 78нче еллыгы белән Мәскәү татарлары исеменнән тәбрик итәбез. 9 майда без ватаныбызның азатлыгы өчен гомерен биргән һәркемне искә алабыз. Бу бәйрәмдә илебез тарихы һәр гаиләдә югалту ачысы чагыла. Сезгә исәнлек, саулык, иминлек һәм кадер-хөрмәте яшәвегезне телим. Кайталмады күніміз, ялан тәпішек ярмабыз инде біз. Жәяу жетті жернің жеді шатына, бұл күніміз яқын айту хақына. Әмі дей бәбеті, орехан права.